Гомер дигәннәре аңлашылмый торган куе урман. Борма юллары аның адаштыра да, кай вакытта якты бәхеткә дә алып илтә. Менә мин дә мәхәббәттә үземнең гаиләмне корган идем. Яратып, яратылып тату яшәдек. Ләкин әллә кеше сүзе, әллә үз җүләрлеге дигәндәй, ике татлы алмабыз да пешеп җиткәндә, тормыш иптәшем ике баламны минем өскә калдырып, артына да борылып карамыйча башка гаиләгә китеп барды дигәндәй. Ярар, аның үз намусы, минеке үземнеке дигән шикелле. Күпме генә йөрәк әрнесә дә хәзер берне аңлыйм. Мин бәхетле ана. Ике гүзәл шешкән, кызым һәм таянырдай улым минем янәшәмдә бар. Дип башлана безнең тапшыруга килгән моң-зарлы, шул ук вакытта эчтәлекле дә котлау хаты. Бүген Никулина станциясендә гомер кичерүче яраткан татлы балам, улым Ринат Рафаэль улы Хабышевка 14 яшь туа, дип яза әнисе Расиме. Аның бар изге теләкләренә дә апасы Динара, әбиләре, бабасы, абылары, апалары һәм барча туганнары да кушылалар. Татлы улым, үзем дә ышанып җитә алмыйм. Янымда минем тулы ир-ат инде син. Күңелемне тынычландыручы, җанымны юатучы, авыр вакытымда тынычлан инкәй, барысы да әйбәт булачак дип әйтүче газизем син ул. 14 яшь. Бу иң җүләр, иң дәртле, иң катлаулы шул ук вакытта иң матур яшьлек чагы. 14 яшьтә дәүләт инде иң мөһим документ адам баласына паспорт тапшыра. Син дә шушы документ иясе булырсың Алла теләсә. Алда сине бик күп максатлар, күпләргә очрарлык хыяллар көтә. Барысы да Раббым тормышка ашсын. Улым белән кызым бик тату яшиләр. Динарам инде 1нче курсны Самара шәһәрендә студентка буларак тәмамлады. Энесе аңа көн сайын шалтыратып хәлен белә. Бер генә минут та аралашмыйча тормыйлар. Алтыннарым минем сүземнән чыкмый яшиләр. Әнине әни дип күреп, әби бабаларын санлап, туганнарны кадерләп яшиләр. Раббым, минем тырышып, җан атып, алар өчен ике эштә эшләп йөргәннәрем бушка узмасын. Алда аларны иманлы кешеләр арасыннан күрергә язсын. Бүген авырлык күреп асраганым, картлык көнемдә шатлыклы җиңеллеген китерсен. Улым, улым, син дә үсеп җиттең, миңа һаман бала булсаң да, инде үзең тормыш юлларыннан ныклы адым белән барсаң да, мин кайгырмыйм синең киләчәккә чын ирләрчә һәрбер теләгең. Син дәвамы минем гомеремнең, картлыгыма ныклы терәгем. Раббым Аллам, тәүбә-тәүфиклар бир, дошманнардан сакла баламны. Иман нуры булсын күңелендә, һич күрмәсен авыр яраны. Улым, улым, минем дугаларым юлдаш булсын гомер юлында. Чыланмыйча йөз син язмышыңның, диңгезеңнең салкын суында. Шын ир булып яшә дөньяларда, тирән эзләр калсын юлыңда. Егет улы тормыш арбасының дилбегәсе булсын кулыңда. Кадерле Ринат, матур туган көнең белән котлап сиңа бүләккә дип әниең җырда сайлаган. Акыллы, тәүфыйклы булып үсеп, чын ир-ат буларак әниеңнең олы таянычына әверел. Бәхетле бул. Бәләкәшем минең, көтеп алган, күңел кошым минең, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең, лашында
кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, улыкаем, кояш нурым, айым, йолдызкаем, очар канат, кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта уссын, очар канат, кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда уссын. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, син улгынам, киләчәктә терәгем булгына, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын гел дусларың, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын дусларың. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, әнияти диеп кенә кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Әнияти диеп кенә кайтып җитәрсең.